Быйыл Буа район Сабантуйында Саха Республикасы Югары Вилю районы башлыгы Владимир Паскачин да бар иде. Шулай ук бәйрәмгә Татарстан премьер-министры орынбасары Ләйлә Фазлыева һәм авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек министры Марат Җаббаров та килде. Сабантуйлар мәйданчыкларында безнең хәбәрчеләребез дә булып кайтты. Сүзне аларга бирик. 2023 елда Буадагы Сабантуй үзгәрешләр кичерде. Алар арасында тарихи фактлар. Сабантуй халкыбызның борынгыдан килә торган мул уңыш җыеп алу өмете белән үзара аралашу, күрешү һәм көч сынашу, җитезлегеңне, уңган булганлыгыңны күрсәтү өчен тормыш мәйданы олы бер бәйрәм булып санала. Аның күп гасырлык тарихы бар. Үз гореф-гадәтләре, тәртибе һәм рухы бүген дә сакланып калган. Сабантуйга кадәр әле күрдем, ничек безнең буаллар матур иттереп киенеп йөргәннәрен. Бүген дә менә яңгырлы көнгә карамасак та шәһәр урамнарында татар, урыс, чуаш киемнәрендә киелгән кешеләр бик каты күп. Быел без беренче мәртәбә мондый бәйрәм үткәрәбез. Киләсе елларга Алла бирсә бу бәйрәм тагын да ныграк, тагын да күбрәк, тагын да матуррак булыр дип ышанабыз. Буа шәһәрендәге Сабантуена 5000-нән артык кеше җыелды. Быел бәйрәмне гореф-гадәтләрне истә тотып үткәрделәр. Алдан ук барлык кунакларны да милли киемнән килергә чакырдылар. Әлеге фикерне буаллылар да актив хуплады. Берничә ай дәвамында районда милли киемнәр ясау буенча мастер-класслар үткәрелде. Бүген мәйданга кунаклар костюмнар, шиккән күлмәкләр, камзул һәм түбәтәйләр киеп килделәр. Республикамызда туган телдә, туган гореф-гадәтләрне саклау елы үткәрелә. Инде бу ел Сабантуйның үзенчәлеге шунда берничә тапкыр бик күп кайткан кунаклар, буа кешеләре милли киемнәргә киенгәннәр. Бу бик шатландыра, чөнки безнең бөтен яктан милләт үзенчәлекләрен күрсәтергә кирәк. Без бик борынгы, бик атаклы татар милләте һәм инде аның әлбәттә үзенең киеме, үзенең гореф-гадәтләре бар. Милли хуҗалыкларны татарлар, руслар һәм чувашлар тәкъдим итте. Аларның һәркайсында балалар өчен борынгы уеннар һәм йолалар оештырылды. Алар арасында чабата, бура, пәке кебек онытыла язганнары да бар иде. Соңрак Сабантуйның үзәк сәхнәсендә артистлар Казан ханлыгының саклаучылар тарихын сөйләгән 12 кыз риваяте тәкъдим ителде. 1438 елны Казан ханлыгы барлыкка килгән, аннары инде дәүләт шушы үзенең структураларын булдырган. Менә укчы кызлар, менә монда яклаганнар, монда легендада 150 күплектән тора ул легенда, бәйет, менә риваят, ничек батыр кызлар, ул гаскәри кызлар, аларның һәрберсенең үзенең һөнәри сталыгы булган, Нурбәнат менә атлар белән идарә иткән, эш кораллары да барсы да булган. Менә монда сүрәтләнә ул бәйеттә инде набек ничек ясаганнар, менә мондан засададан менә Элек-электән Сабантуйда милли бизәкләр белән чигелгән сөлге иң кадерле һәм кирәкле бүләк санала иде. Төп уеннар һәм ярышлар атларда узышу, көрәш, йөгерүдә һәм җитезлектә ярышлар булды. Бүген дә әлеге уеннар һәм көрәшебез сакланып калган. Буа районы моның шулай икәнлеген исбат итә. Бу аланда Сабантуй бәйрәме гөрләп узды. Авылларда ул ничек үтте? Бу һәм башка сорауларга җавапны коллегам Фәннур Хасанов эзләде. Ул көнне бик күпләр үзләренең туган якларына Буа районының Яңа Тиншәле авылына ашкындылар. Сәбәбе дә зурдан сагынып көтеп алган Сабантуй бәйрәме бит. Олысы кешесе карты яше дигәндәй авылның бердәмлек ял итү паркына җыелды. Бәйрәм Коръән дугасын укып башланды. Бу зур бәйрәмнең төп кешеләре ул безнең кырда эшләүчеләр, җирдә эшләүче кешеләргә багышланган һәм инде терлекчелектә эшләүчеләргә. Мин инде беренче ратта аларга рәхмәтемне әйтәсем килә. Алар булмаса, бу бәйрәм булмас иде. Менә әле Казаннан кайтканда карап киләбез. Дөрестән дә шул кадәр матур иттереп чыгып бара бөтен чәчелгән ниләр, игеннәр. Шуңа күрә минем инде теләгем бер, Аллага Тәгалә насыйп итсен иде менә бу игеннәрдән исән-сау яхшы гына уңышлар булып, шул уңышларны исән-сау җыеп, амбарларга кертергә насыйп булсын иде. Һәм алдагы көннәрдә дә, алдагы елларда да
Менә шулай бергә булып, бердәм булып, бәхетле, шатлыклы очрашулар булып торсын иде. Бүгенге бәйрәмнәр инде истәлектә мәңгегә калсын, сагынып сөйләрлек булсын. Менә инде ничә еллар дәвамында шушы Сабантуй бәйрәмен үткәрәбез Яңа Тинчәл авылында. Бу инде безнең авылдан чыккан зур урыннарда эшләүче якташларыбызның авыл халкына карата үзләренең карашлары. Яңа Тиншәле авылының тарихы бик бай, кызыклы һәм үзенчәлекле. Бай тарихы белән еракларга китеп тоташкан Яңа Тиншәле авылының килеп чыгышы театральләштерелгән тамашаның бер өлешен алып торды. Милли киемнәрдән киенгән егет-кызларның һәр хәрәкәтендә, үз-үзен тотышында милләтебезнең асылы, гүзәллеге чабылыш таба, яшәешебезгә көч бирә, киләчәккә өмет уята. Авылыбыз ышанычлы кулларда тырышып, кырларыбыз безнең аерылып тора. Ник дисәгез, күп регионнарда булырга туры килә. Самолеттан караганда, машиналар белән караганда, безнең районыбыз, безнең Татарстаныбыз һәр вакыт үзенчә, кырлары һәр вакыт шундай якын, матур безнең өчен булып кала. Бу иде безнең җәзү беткән бәйрәм, барыбызда бөтен малайлар, үзебезнең коллектив җиңеп чыктык. Быелгы сәсүне бик нагрузка булмады былтыргы шикелле. Быел ял итеп кенә сәстек. Алла теләп, ахыры хәерле булсын. Һәр авыл, һәр җирлек хезмәт бәйрәмен авыл хуҗалыгы тармагындагы матур эшләре белән каршылый. Игенче механизаторларыбыз җир куенына салган алтын бөртекләрдән мул уңыш алырга бөтен мөмкинчелекләр дә бар. Биек Тукаебыз чарак, җил дә вакытында исеп, яңгыр да вакытында яусын дип телисе генә кала. Иртәнге матур кояшта без инде әлбәттә Сабантуебызны башлаган идек. Бүгенге көн бәйрәмгә ничектер бераз коррекция кертте дигәндәй яңгырлар ява башлады. Ләкин кешеләрнең күңеле кырылмады. Яңгыр явуын байлык, шатлыкка юрап, бәйрәм итүне дәвам итте. Без монда иң батырларны, иң баһадирларны гына күрәбез. Алар түземлеләр, алар барыбер үзләренең ярышларын халкыбызга җиткерәләр. Бу урында безнең иң-иңнәре, иң көчлеләр һәм инде әлбәттә матур кызларыбыз, аларны дәртләндереп торучылар гына калды. Сабантуй тынычлык, дуслык, бердәмлек бәйрәме. Сабантуй мәйданы дуслар очрашу урынына әверелеп, үзенең кабатланмас бәйрәм рухы, дәртле көрәш, ат чабышлары һәм мавыктыргыч милли уеннары белән үзенә җәлеп итә. Бәйрәмдә борынгы гореф-гадәтләр, җыр-биюләр, йолалар, уеннар бер-берсе белән үрелеп барды. Фәннур Хәсәнов, Ленар Хәбибуллин, Татарстан яңалыклары, Буа районы, Яңа Тиншәле авылы.